Дәүләтебез тарафыннан авыл мәдәният йортларына, клубларга бик зур игътибарлык бирелә. Шуңа күрә дә анда яшәүчеләр бик активлашып киттеләр. Төрледән-төрле сәнгать фестивальләре дисеңме, концерт, тамаша программалары белән чыгышлар булсынмы, әллә инде үз эшчәннәребез тарафыннан күрсәтелгән йолалар, спектакльләр сәхнәләштерүме, алар барысы да бер максатка, халкыбызның гореф-гадәтләрен барлауга, аны яңартуга, аңа яңа бизәкләр истәүгә һәм әлегедәй бай мәдәни мирасны яшьләребез күңеленә сеңдерүгә корылган. Бик көтеп алынган премьера 9 ай дәврендә без шушы спектакльне Алла белсә бүген дөньяга чыгарачакбыз. Өметләрем акланыр дим, чөнки репетициялар бик яхшы үтте. Һәрбер үзешчән артист минем сүземне тыңлап, колак салып, һәрберсе үз сүзен, үз ролен үтәде. Мин Алла белсә барысы да яхшы булыр дип ышанып калам. Безнең составта 17 кеше, спектакльдә 10 кеше катнаша. Һәм инде миндә гел хатын кызлар булгач, Туфан ага Миңнуллинның әниләр һәм бәбиләр спектаклен алырга булдым. Һәм инде алганыма үкенмим, чөнки шушы драматургтан башлавыма, һәм инде Камал театр сәхнәсендә уйналган легендар спектакльдән башлаудан мин бик канәгать кенә. Әйтеп үтәргә кирәк, Раил Рамазанов үзе яшь кенә булуына да карамастан, Татарстаныбызның төрле район авыллары коллективлары белән берничә әсәрне сәхнәләштергән режиссер буларак халкыбызга инде шактый таныш шәхес. Константиновка бистәсе мәдәният йорты каршында оешкан әлеге күркәм төркемнең җитәкчесе, спектакльне сәхнәгә куючы режиссеры да Раил Рамазанов. Җәүһәр үзешчән театр студиясе дип атала. Җисеменә туры килә, телгә дә ятышлы. Бик көттек без бу клубны. Именно менә шушлай татарча театрлар уйнарга, концертлар карарга, концертлар куярга бик көттек. Балалар бакчасында эшләдем, ул вакытта инде анда спектакльләрдә катнаштым, кызыклы рольләрдә уйнадым. Менә шулай уйнысым килеп китте инде, лаеклы ялга чыккач. Нәрсә булса эшләргә кирәк бит. Кызык булып китте. Монда энергия алып кайтабыз. Бу минем кичкенә вакыттагы хыялым. 8нче классны бетергәч мин театральный училищега укырга кирдем. Әниләрем риза булмады. Үземнең яшьлек хыялымны тормышка ашырдым дип әйтә алам. Менә бу спектакльне уйнагач. Авырлык бар. Ирәнәсе бик күп. Аны бит кешегә тамашачыга күрсәтергә кирәк. Ничек менә үзеңне бирергә кирәк аларга. Алар сине йотлап карап торсыннар. Мин үземә шунда рәхәтлек алам. Игә кайтып кергәч тә, әнә безнең артист кайтты диләр. Шундый күңелле булып китә. Дөресен әйткәндә, Камал театрында куелган спектакльне бөтен без дә карадык, беләбез, кичкенә вакыттан алып, һәм инде режиссерыбыз Раил безгә шул спектакльне куябыз дип әйткәч, әлбәттә зур җаваплылык үзебезнең өстә икәнне аңладык. Шушы рольне бирүгә мин аны үзем дә укып чыккач, әсәрне тагы бер тапкыр мин Алексей Рари дип уйлаган шикелле килеп чыкты да инде ул. Роль бик тирән дип әйтер идем. Монда инде ул яшькә җиткән, элеккечә инде ул картаеп чыккан кияүгә дип әйтәләр инде 30-ны ягына чыккан хатын-кыз гаиләсе юк. Үзен инде ямсыз санап йөри һәм шуңа күрә тизрәк бала табасы килә, әни булып каласы килә. Менә шу рольне ничек тә булса, җиренә җиткереп эшләргә тырыштык. Раил инде үзенчә аны куйды. Үзенчә ниндидер теләкләрен әйтте. Инде үзем дә мин кайчандыр бит институтта укыган кеше. Театральный институтны бетергән кеше. Һәм biraz миңа бу әйберләр якын. Мин да килеп ял итәм. Да үземнең ничектер җәмгыятькә файдалы эш эшлим дип саныйм дип инде шулай дип әйтик. Әгәр дә без шушы спектакль белән кемнең дә булса күңеле ниндидер бер кылын селкетә алсак, димәк без юкка гына бу юлда йөрмибез. Әлбәттә, бүгенге көндә тамашачыларны мәдәният йортларына, клубларга тарту, җәлеп итү бик үк җиңел күренеш түгел, ләкин халык күңеленә, йөрәкләренә ут сала алган, сәнгатькә карата мәхәббәт уята алган кеше моны булдыра ала. Татар халкы, татар милләтенең бөтен матурлыгын Туфан Абдулович үзенең спектакльләрендә күрсәтте. Менә бу яшь талантлы режиссер
Раиль Фагимович, ул искиткеч талантлы бала булып чыкты. Менә бу Константиновкадагы культура йортында искиткеч матур бизәлгән, коллективы искиткеч матур, тупланган, шундый килеп керүгә монда ниндидер шундый матур мөхит, чисталык, матурлык күзгә ташлана. Бу коллективта эшләүчеләргә дә зурдан-зур уңышлар телим. Безнең халык театрлы халык. Шуңа да сәхнәләребез дә, тамаша залларыбыз да буш тормас.